Шулай ук пигамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллам айтты, "Иза гъдиба ахадукум фалийскут". Әгәр берәрегез ачуланса, индәшмәсен. Димәк, ачуым чыга икән, индәшергә кирәк түгел. Чөнки ачуы чыккан кеше, ашулы кеше нәрсә әйткәнен, нәрсә сөйләгәнен, нәрсә эшләгәнен аңламый. Хәм галимнәр әйтә, ачулы кеше туп кебек Шайтан кулында туп кебек ти. Не тупны күргәнегез бармы? Тупны қоя ыргытасың, кая тибәсең, туп шунда оша. Шулай ук шайтан ачулы кеше белән нәрсә шуны эшли. Нәрсә шуны эшли. Шуңа күрә ашуң чыкты икән, эндәшмә. Ашуң чыкканда, әгәр дә барасың икән, тукта. Әгәр дә басып торасың икән, утыр. Әгәр дә утырасың икән, бас. Бер урыннан икенче урынга күч. Һәм шушы гамәлләр ачуның кимүенә, ачуның юкка чыгуына була.